Жән кисәгім әнейін әлі шатланып үле тұрғанды, менің сыман келінге тап болғанына, менің сыман бір де үйленмеген балайына, менің сыман келіні ләксін де шатлықтан үлерсін шулай бет. Нур театры коллективі шығышын сімбірлер әрчақ күтіп алалар. Хәтті бұйылғы шиклеулерге де қорамастан тамашашы зал тутырып келген. Жәмиленің спектаклі бигеректе матур, бигеректе сағынып күтіп тұрдық, біз аны күптен болмады енді. Аның барлығы спектакльлері мәғінәлі, тәрбиялы тұрған спектакльлер. Яшырын батырын түгіл бүгін көпшілік үзішчен театр коллективлары сәхнеге қояр үшін жеңіл ойнала тұрған азырақ кіші қатнашушы әсәріне оларға тырышалар. Ләкин Нурның режиссері Татарстанның атқазанған мәдәниет хезмәткәре Жәмилә Мифтахова ауыр қатнаулы сюжетқа қырылған татар драматургиясы классиклары пьесаларында сәхнәләштірге ярата. Гади спектакльләрне сайламыйм. Катлаулыракны менә халыкка гыйбрәт бирә торганны, балаларга үрнәк алыр өчен шундый тәрбияле торган спектакльләрне сайлыйм. Аннан соң инде артистларыбызның хылкына, характерларына туры килә торган рольләрне дә сайларга туры килә. Сыйырымнан кытылдым. Нәрсе? Саттым. Зойкам. Сен, әти, біз бекенде келішкен едік. Бүгін Нур театры тамашашыларға үзләрінің бірінші спектаклін Әминә Яхинаның «Аққышым минем» спектаклін тәқдим итә. Коллективта театр ойышқан көннән бирле үзгәрешсез. Шәһәрнең танылган үзешчән сәнгать стасы Гөлинә Җаббарова бүгін үзенең 12нче ролен башкара. Төрле рольләр булды. Яшь кыз роле дә уйналды, хатын өлкән яшьтә хатын кыз ролендә уйнап алдым инде. Менә шундый усал кеше белән дә усал кеше булып та уйнадым, бик добрый кеше булып та уйнадым инде. Төрле рольләрдә уйнарга туры килә. Ирле хатынны Фирая һәм Әнвәр Шәйхетдиновлар да Сымбыр сәхнәсе йолдызлары. Бер генә спектакльдә алар катнашынан башка узмый. Монда килгәч бит инде авыруларыбыз да юкка чыга, дөнья мәшәкатьләрендә онытабыз. Иде бит диванда уйлап кына утырсаң, аяк-куллар да сызды икән дип уйлап куярга да була. Булай ничектер сизмичә үзеп китә, ошый безгә театр, ошый. Рәхәтләнеп уйныйбыз, җал итәбез. Бик күңелле театр, әйбәт. Бик ошый миңа театр. Кемнәдә? Ни өчен? Бердән-бер улымны сәбәргә затны тыгылмадан җирендә үтерәләр. Чуашстанның Батыр районы Татар Сыгыты авылында туып үскән Мәүлид Шәрәфетдинов сәхнә ветераны. Ул беренче тапкыр зур авыл сәхнәсенә 4нче сыйныфта укыганда менә. Шуга үз илемдә дигән җырны башкардым. Халык бик каршы алды. Әле дә һаман да шуны авылда сырыйлар. Шул җырымны. Юк инде хайрулага. Нәрсә юк? Хәзер көҗимеш минеке. Шулай көҗимеш. Шулай жан кисәге. Киләсе җомгага Гөҗамал апа белән икегезне туйыбызга чакырабыз. Баҗай! Үзешчән театрда катнашучылар, алар бер үк вакытта артиста, сәхнә эшчесе дә, кием тегүче дә, декорация ясаучы да бит әле. Үз кулларыбыз белән ясыйбыз күбе әйберләрне. Минем инде теге үземнең мастерскойым бар. Тоже менә рәшәткәләрне ясап әйбәт кенә күрсәтеп менә бу рамнарны тырышып шулай бергә Әнвәр абыем бигә менә безгә булыша. Үзе безнең кулда пычкы, балта, отвертка, шуруповертлар барысы да рәхәтләнеп эшлибез. Менә шунда галстукка тагып җибәрәбез дә, җитәкләшеп кенә загызга барырбыз. Нәрсә? Бу көннәрдә Нур театры Закламы Ульяновскида узачак Барит Арханов исемендәге төбәк ара татар үзешчән театрлар фестиваленә әзерләнә. Аңа әзерлек барышында алар Татарстанның һәм Чуашстанның татар авылларында да чыгыш ясарга ниятли. Ульяновскидан Рамис Сафин, татарлар.